339 хадис анил Хасан марфуган мурсалан. Хасан радияллаһу анху пәйгамбәребездән саллаллаһу алейхи ва саллям хәбәр итә. Рахималлаһу габдан кала фаганима ау саката фа салима. Аллаһның илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән, Аллаһ Аллаһ нидер әйтеп уңышка ирешкән һәм дәшмичә калып иминлеккә ирешкән колыннан рахимле булсын. Ягъни нидер әйтеп уңышка ирешкән һәм нидер әйтмичә, дәшми калып имин, имин булган, ягъни иминлеккә ирешкән колыннан рахимле булсын. Рахимле булсын. Ничек аңларга бу хәдисне? Без бит сезнең белән башка хәдисләр алдык. Әгәр дә сөйлисең икән, яхшысын гына сөйлә. Ә инде яхшысы, яхшы сүзең юк икән, нәрсә? Дәшмә, дәшмә. Шуңа күрә әгәр э, Аллаһ синнән рахимле булуын телисең икән, бар тик сиңа файда китерә торган сүзләр сөйлә. Бар тик сиңа файда китерә торган э, сүзләр генә сөйлә һәм инде файда китермәгән сүзләрдән тыел, дәшмә. Дәшмә. Шуңа күрә син кешеләр белән сөйләшеп утырганда, хәтта хатының белән сөйләшеп утырганда, туганнарың белән сөйләшеп утырганда, дусларың белән сөйләшеп утырганда, менә шушы сүз сөйләшкән сүз сиңа файда китерәме? Сезгә файда китерәме ахирәттә? Һәм бу дөньяда. Әгәр дә файда китерми икән, дәшмә. Икегезнең бергә утырып, янәшәдә утырып, хәтта хатының белән дәшмичә утыруыгыз хәерлерәк. Дәшмичә утырыгыз хәерлерәк, әгәр бу сүзләр файда китерми икән. Баракаллаһу фикум. Дәвам итәбез.